соңгы сүзләрен әйтеп калырга ашыга. Шанасы килми, теге соңгырда күп еш очрашкан юк иде, ләкин барыбер күрешкән сайын теге бер-береңне күргәч, ничектер искә төшә иде эшләгән чаклар. Хәрәкәтле, матур, Зифа буйлы, кызыл костюмнардан чыгып бөтен кешене шаккатырып концертны куеп киттеләр инде алар. Аса Валиев Равил Харисовның 90-нчы еллар башында бәйрәм ансамбле белән татар эстрадасына ашкынып килеп керүен искә төшерә. Моңлы җырларны да, шаяннарын да кабатланмас итеп башкара иде ул. Ул 46 ел сәхнә тота, шуның 15 елы Мәскәүдә, Россия эстрадасында узган. Мәскәүдә Анатолий Кролл җитәкчелегендәге эстрада оркестры белән бергә Алла Пугачева, Лев Лещенко, Лариса Долина, София Ротару лар белән бергә башкару осталыгы һәм җаваплылыгы аларча иде. Соңгы елларда ул Казан милли мәдәни үзәге филармониядә эшли, башка артистлардан ул күп телләрдә җырлавы һәм бай репертуары белән аерылып тора. Татар, рус, инглиз, итальян, испан, португальча иҗат итә. Аның репертуарында 500-дән артык чит телләрдә аңа гына хас рәвештә җырлар башкарылды. Безнең хәтеребездә мәңгелеккә калыр. Шуның хәтле зарланмыйча бер тиген нәрсә булса да авырта, андый сүзләр ишетмәде гомумән. Һәм ул безнең белән бергә уеннарда катнашып, килешеп, күңеле баланыкы кебек иде. Ул риясыз иде. Равил Харисовны соңгы елга артистларга хас булган гадәт буенча алкышлап озаттылар. Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.